Хайырлы кеш, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Эфирда Теләче телевидениесе атна вакыйгалар тапшыруы. Сезнең белән студияда Лилия Кыямова. Бүгенге чыгарылышта. Бөтен Россия татар авыллар эшмәкәрләре җыены бездә Теләчедә үтте. Делегатлар белән очрашу, хәбәрчеләр әзерләгән материалда. 12 команда 180 көрәшчене җыйды. Җырчы Салават Фәтхетдинов призына көрәш ярышлары. Теләче газетасына ташламалы бәядән язылып калырга ашыгыз. Узган атнада районыбыз зур кунаклар кабул итте. Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены делегатлары Теләчедә булды. Барс хакында да толырак безнең хәбәрчебез Эльмира Әхмәтҗанова сөйләр. Узган атнаны 5-нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены делегатлары Теләчегә сәфәр кылды. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәислеге җитәкчелегендә килгән татар эшмәкәрләрен Батыр спорт комплексында кунак иттеләр. Соңрак җыенда катнашучылар Олымиша авылында урнашкан Гениатуллиннар крестьян фермер хуҗалыгында булды. Безнең авылларның алга таба үсеше бары тырыш халыкка бәйле, диде Пенза кунагы. Безнең авылларны була яни үстерергә, тырыш халыкның гына. Яни үз авылыбызда товар-кара булса, халык эштә булса, малын тапсалар шунда, яни авыллар да булыр, халык та булыр, балалар да булыр. Аны үгәтергә ярамый. Шуңа кирәк авыллар бу ерегә, шундый опытны инде табырга монда тиге. Поэтому шуңа була килдек тә. Безнең авылда хәзер халык күбесе безгә нигә сыерлар ди, безгә нигә алашалар ди, яни магазинда, лавкада вез бар ди, яни. Ул дөрес түгел. Авыр эш булса да, аны бәрәкәте бар, аны хайыры бар, иншалла. Яни тара-бара, яни авыллар югалмас. Яни эштә без булсак барчыбыз. Көн дәвамында эшмәкәрләр Теләче сәнәгать паркында уңышлы гына эшләп килүче предприятиеләр белән дә таныштылар. Бердә эшмәкәрләр үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алды. Нижнекамский химик, полипропилен. Хороший высокий качество. Рентабельность сколько уходит? Ну, рентабельность как такового где-то в 3-5 лет рассчитано, как говорится, все это должно окупиться. Вложение. Здесь порядка 300 миллионов было вложено. Плюс, в принципе, продолжается еще вкладывать. Мы соседние помещения строим. Есть у нас идеи, как говорится, дополнительную производственную линию еще добавить. Вот. Поэтому, когда это все окупится, видно будет дальше. Да? В плане реализация идет по всей России, то есть начиная с Дальнего Востока, Калининград, центральная часть России. Как говорится, у нас есть уже клиенты на этот счет. Нас уже знают. Вот 1,5 года мы работаем, нашу продукцию уже узнают, знают и ищут уже. Шунсын да әйтү кирәк. Дөньяның төрле почмакларыннан килгән эшмәкәрләр Теләченең уңай эш тәҗрибәсен үзләрендә булдырырга исәп тота. Алып китәргә бар, менә фоторәсемгә төшердек бит күп әйберләрне инде. И фоторәсемдә кинога да сугып алып китәбез, кинопленкага да. И менә технопаркыгыз, мин менә честно әйткәндә, мин мондый парклар күргәнем юк иде. Бик ошады менә без качандыр газлар үткәргәндә авылларга, без Татарстаннан ташыдык менә трубалар, пластиковалар, пластмассоваларны. Менә кай икән эшлиләр, инчик эшләгәнне күрдек без. И безнең өлкәдә, менә шундый зур өлкәдә шул трубалар чыгарылмый. Менә мин баргач, кирәк менә үзебезнең эшмәкәрләр белән җыелышып, губернаторга чыгарга и үзебездә дә оештырырга кирәк менә шундый эшләр. Быелгы җыенга Россия Федерациясының 36 төбәгенең, шул исәптән Татарстанның кече бизнес һәм фермерлык хуҗалыкларыннан 600-дән артык вәкил килде. Эшкуарлар күпләп катнашкан төбәкләр рәтендә Мари-Эл, Мордовия, Киров, Пермь краенда бар. Моннан тыш җыенга Кемерово, Иркутск кебек ерак өлкәләрдән килгән делегатлар Теләче районына соклануларын яшермәде. Бик тә рад, что млай нитеп безне чакырдылар, встречать иттеләр. И вообще менә как кешеләр белән общаться иттеләр. Кичәниләрдә булдык. Китапны инде да. Бик тә килешә прямо куда с добром. Молодцы, татар халкы. Прямо встречать итеп нитеп баралар. И кешеләр белән встречать итән сөйләшәсең, бөтенесе прямо куда добром, әйбәтле кешеләр бөтенесе. За шундый кунак итүгә просто нет эмоций. Зур рәхмәт. Шул хәтле кунак итүегезгә. Менә бу безнең татар халык йолалары шадымы сезгә? Бик коты шады. Зур сезгә рәхмәт. Ходай Тәгалә насыйп итсен. Безгә дә сезне шулай чакырып кунак итәргә Сибирьгә, безнең Новосибирь обласына. Вот мин шуны теләр идем. Сезне дә кунак итәргә. Мине вот безне шул хәтле кунак итүгә, зурлауга
бик каты зур рәхмәт сезгә. Россиянең атказанган фермеры Сәгыд Ниятуллинны районда гына түгел, республикада да яхшы беләләр. Елдан-ел үскән фермер хуҗалыгында бүген йөзләп чиста токымлы гарәп һәм инглиз чабышатлары бар. Фермерның ат заводы районда гына түгел, республика күләмендә дә зурысы. Районыбызга килгән кунаклар бирдә дә булды. Теләши төбәге ул татар мөхитен, татарның каймагын саклап торучы бер район дип исәплим мин. Һәм менә монда килгәч инде ул бит үзе кичкенә район. Ләкин кичкенә район булуга карамастан ул үз мөхитен саклап торучы район. Беренчедән Теләши спортчылар белән бик дан казанган район бит инде. Үзем дә мин Актанышта хакимият башлыгы урынбасары булып эшләгәндә без бит спорт буенча да ярышабыз. Көрәшчеләр буенча килгәндә аларныкы ничек, безнеке ничек, тегесе ничек дип бер 3-4 район без бик ярыша торган районнар бар. Шуның берсе Теләши иде. Бу көнне делегатлар районыбыз белән якыннан танышты. Туган авылым комплексында урнашкан музейда аларда бары уңай тәэсирләр генә калдырды. Авыл мишендә пешкән кыймактан да авыз иттеләр. Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены делегатлары төзелеш материаллары ясаучы Стальные профили җәмгыятендә булган яңалыкларны да күрделәр. Җыенда катнашучылар өчен Теләшидә мәдәни программа да әзерләнде. Район мәдәният йорты каршында карга бутказы пеште. Балалар түбәтәй уен уйнады. Мәдәният йорты эченә аяк атлауга кунаклар чын татар мөхитенә килеп эләкте. Гармунчылар татар көйләрен уйнады. Кече Кибәхуҗа авылы җирлеге дә татар халык йолаларын онытмый. Аллаһка шөкер, безнең кече Кибәхуҗа авыл җирлеге буенча борынгы бабаларыбызның әби әниләребезнең гореф-гадәтләр йолаларын саклау буенча шактый эш башкарыла. Менә без сезнең каршыгызда Ахирәтләр мәҗлесе дип аталган ветераннар түгәрәгенең әгъзалары. Безнең төркем Казаклар авылы китапханәсе каршында китапханәче Альбина Рәхмәтуллина җитәкчелегендә оешты. Без мондый тантаналарга район күләмендә кунакларыбыз бик күп килеп тора бит инде. Еш катнашабыз. Аннан соң әле күптән түгел генә авыл җирлекләре буенча узган районыбызның 25 еллыгына багышланган фестивальдә дә катнашып концертта чыгыш ясадык. Менә Айдар авылы җирлеге исә кунакларга яңа пешкән икмәк белән каймактан авыз итәргә чакырды. Җыенда катнашканнар районыбызның авыл эшмәкәрләренең хуҗалыклары һәм татар авылының үсеше белән танышты. Аларга бу сәфәр җирле эшмәкәрләрнең эш тәҗрибәсе белән танышырга, эшлекле элемтәләр булдырырга ярдәм итте. Теләчегә кылган сәфәреннән Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе дә канәгать калды. Биредә һәр авылда, һәр җирдә кичкенә зурмы аңа карамыйча үзен бу җирнең хуҗасы итеп сизгән, тойган. Бу җирне матурларга килгәнен аңлап, шуны матурлап яшәячәк кешеләр әле күбәячәк. Шуңа күрә дә мин теләчеләргә уңышлар телим. Алар бүген республикабызда авыл эшмәкәрлеге хәрәкәтен әйдәп баручыларның берсе дип саныйм мин. Уңышлар киләчәктә тагын да шулай бөтен илебездән килгән, Русия төбәкләреннән килгән эшмәкәрләргә шулай матур итеп үзләренең эшләрен күрсәтеп яшәргә яссын һәм әлбәттә инде үзләрен тагын да матур гадәтләре белән, матур сыйфатлары белән халкыбызны куандырып яшәргә яссын иде. Чара районыбыз үзешчәннәре куйган концерт белән төгәлләнде. Татар халык җырлары, биюләре эшмәкәрләргә аеруча ошады. Һәр чыгышналар көчле алкышларга күмделәр. Илмира Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Узган ялларда Теләчедә танылган җырчы Салават Фатхетдинов көрәш ярышлары үткәрде. Танылган җырчы призына үткәрелгән әлеге ярышта 8 районнан 12 команда 180 көрәшче катнашты. Келәмдә Теләче, Саба, Кукмара, Питрәч, Балык бистәсе, Балташ, Әтнә, Биектау районнарыннан килгән көрәшчеләр биялыша. 12 команда, 180 көрәшче, Татарстан Республикасы халык артисты, Башкортстан һәм Россиянең атказанган артисты Муса Җәлил һәм Абдулла Тукай премияләре лауреаты. Автоспорт буенча халыкара класслы спорт устасы Фатхетдинов Салават Зәки улы призына районара турнирда җиңү өчен көрәшә. Көрәш башланганчы килгән кунаклар сүз алды. Танылган көрәшче Наил Хамидуллин истәлегенә әләм күтәрелде.
Ни өчен әлегедәй көрәш ярышы нәкъ менә бездә Теләчедә үтә соң? Көрәшне оештыручы Салават Фәтхетдиновка шундый сорау белән мөрәҗәгать иттек. Иң мөһиме теләк кирәк ди җырчы. Автоузышлар оештыручы киләчәктә бу көрәш ярышларын тагы да үстермәкче. Мин балалар өчен булса, мин бөтен нәрсәгә дә риза. Теләчене сайлап алдык, чөнки Хәле Хәмичне хөрмәт итәм, Айрат тәкъдим ясады. Беренчедән бик спорт сөюче район, шәп көрәшләр чыкты монда. Шуңа күрә бу районны үзгәртмәбез, наверное, шулай торып калыр. Быел безнең беренчесе бу как репетициясе мәгънә бу. Менә 11 район арасында үтә, киләсе елга инде Татарстан күләмендә, 3нче елга Алла теләсә Россия күләмендә үткәрәбез дип торабыз инде. Менә монысы инде безнең репетициясе булып чыга, миңа калса бик матур. Балалар белән эшләргә кирәк. Чөнки без бит инде хәзер спортта өйрәндек, чит илдән сатып алырга. Шуңа күрә кара татарларны. Кара татарлар. Шуңа күрә менә бөтен киләчәк шуларда. Бүләккә дип әзерләнгән кубокларда үзенчәлекле, аларның һәрберсенә безнең теләче көрәшчеләрнең исемнәре язылган. Район башлыгы Илдус Зарипов һәм җырчының үз исеме язылганнары да ул көнне үз ияләрен тапты. Үзебез Сабаның спорт комплексында шөгыльләнәбез инде. Төрле ярышларга барган бар. Менә күптән түгел генә Шутсуга барып кайттык. Анда инде урыннар алып кайттык һәм Мамадышка бардык. Анда урыннар бар. Монда 11 кеше килдек. Мәктәп спортзалына тренировать итәбез. 3 сәгать тренировать итәбез. Көне буе. Нинди ярышларда катнашканыгыз бар? Күбине әйтеп бетер булмый. Бүген биргән нинди өметләр белән килдегез? Җиңәргә. Призлы урын алган көрәшчеләргә һәм командаларга Салават Фәтхетдинов кубок, диплом, медаль һәм акчалата бүләк тапшырды. Баландыш авылыннан иң яхшы техник алым өчен Ибрахим Хайретдинов кубок һәм акчалата бүләккә ия булды. Ә иң яшь көрәшче Илмир Закиевка акчалата бүләк тапшырылды. Лилия Кыямова, Раил Рашитов, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Район газетасы Теләчегә иске бәядән язылып калырга ашыгыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Район тормышы яңалыклар, төрле чаралардан репортажлар район газетасында. Газетага 31 мартка кадәр агымдагы елның 2нче яртысына бүгенге бәядән языла аласыз. 1 апрельдән газетага язылу бәясе артырга мөмкин. Шуңа да хәзерге бәядән газетага язылып калу җаен кулдан ычкындырмагыз. Район газетасы, район көзгесе. Аның битләрендә район тормышы яктыртыла. Теләченең хезмәт сөючән халкы, районда узган вакыйгалар, гыйбрәтле язмышлар, халык авызы рубрикасы белән танышып барасыгыз килсә, Теләче газетасына язылыгыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, тапшырубызны сезнең тәбрикләү хатларыннан төзелгән музыкаль бүләк сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Беренче тәбрикләү хаты Теләче авыл якларына юлланыр. Зәңгәр экраннар янына якынрак юбиляр Хадиева Нурзия Хөсәен кызын дәшеп калабыз. Теләче авылында яшәүче әниебез, кадерле тормыш иптәшем, туганыбыз Хадиева Нурзия Хөсәен кызының 22 март көнне 60 яшьлек юбилейы башланып китә әлеге тәбрикләү хаты. Дөньядагы барлык назны үз күңеленә сыйдырган, җан җылысы белән йөрәгебезне җылытып яшәүче әниебезне бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз. Әни, син безгә гомер бирдең, үстердең, кеше иттең. Әти белән һәрберебезгә югары белем биреп, олы тормыш юлына аяк бастырдыгыз. Хәер фатихаңнан аермый, бүген дә безне уйлап яшисең. Безне назлап үстергән кулларың бер кайчан да сызламасын. Без балаларыңның, оныкларыңның игелегенә куанып, ныклы саулык белән, әти белән тигезлектә гомер кичерегез. Рәхмәт сиңа, әни, барысы өчен дә. Гомер үтә, олыгаям диме, үзгәрмибез, акыл җыябыз, гөрләп торган зур гаилә булды, яшьлектәге корган уягыз. Игелекле уллар тәрбияләп, зур тормышка аяк бастырдың, авырлыклар килсә зарланмадың, сайламадың юлның такырын. Син өйрәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен. Күпме наз һәм сөю сыйдырган бит безне уйлап типкән йөрәгең. Кайгы хәсрәт күрми генә яшә әни килер көннәрне, Ходай бирсен ныклы саулык белән игелекле озын гомерне.
Иң изгетләкләр белән балаларың Ирек Фидалия, Илнур Альбина, оныкларың Илүзә, Адель, Илзат, Эльвина, теләкләргә әтиебез Тимошаих, әниең Маһисәрвәр һәм барлык туганнарың да кушыла. Хөрмәтле туган көн иясе Нурзия ханым, хатта язылган ихлас, матур теләкләргә без дә кушылабыз. 60 яшьлек юбилейгыз котлы мөбарәк булсын. Гел шулай дөньяга агашык булып, якыннарыгыз, балаларыгыз, оныкларыгыз янәшәсендә яшәргә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Безнең хакта гына әни уйланасыңдыр инде. Борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Эздип шатландың да син, эздип сагышландың. Бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Эздип шатландың да син, эздип сагышландың. Бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Икиясыңдыр инде син, иянасыңдыр инде. Төннәреңдә безне уйлап, уянасыңдыр инде. Син йолдызларның яктысы, көлләрнең хуш ислесе. Әйбәтәниләр күмелә ул, юк шул синең төслесе. Син йолдызларның яктысы, көлләрнең хуш ислесе. Әйбәтәниләр күмелә ул, юк шул синең төслесе. Безгә сиздермичә генә елап аласың инде. Киткән саен безгә бәхет юрап аласың инде. Аз инде аз әни сиңа рәхмәтләр әйтүгенә. Син бит безнең өчен бер генә берәү генә. Эздип шатландың да син, эздип сагышландың. Бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Аз инде аз әни сиңа рәхмәтләр әйтүгенә. Син бит безнең өчен бер генә берәү генә. Син бит безнең өчен бер генә берәү генә. Син бит безнең өчен бер генә берәү генә.
Хәзер уклачак тәбрикләү хаты казаклар авыл якларына юлланыр. Зәңгәр экраннар янына якынрак юбиляр Гобайдуллина Язиля апаны дәшеп калабыз. Безнең өчен яшәү өлгесе, тормыш маягы булган иң газиз кешебез, сөекле әниебез, казаклар авылында яшәүче Гобайдуллина Язиля Гатаулла кызының 24 март көнне 60 яшьлек юбилее. Дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңел матурлыгын саклап, жан аклыгын башкалар белән бүлешеп яши белүче газиз кешебез. Син безне дә үзең кебек итәгатьле, сабыр һәм түзем булырга, туганнарының тормышының кадерен белергә өйрәтеп үстердең. Бүгенге көндә дә безгә төпле киңәшче, җаныбызны җылытучы учак, иң кадерле илаһи зат. Кадерле без, бәйрәмең котлы, көннәрең кояшлы, гомерең озын, бәхетләрең мул булсын. Безнең күңел җылыбызны туеп, игелегебезгә куанып, узак яшә. Көннәрең тынычлыкта һәм муллыкта узсын. Дистәләрне кушып дистәләргә сүтәсең син гомер йомгагын, һәркем өчен маяк булыр иде. Әни синең үткән елларың. Тормыш кичкән чакта сабыр булдың, сыгылмадың җилдә, давылда, түземлеген күреп сокланмыйча. Калган кеше бармы авылда. Үзең уңган, үзең кешелекле, шуңа күрә арта хөрмәтең. Сиңа карап төшендек без әни, яшәү сирен, гомер кыйммәтен. Иң изге теләкләр белән балаларың, кияү киленең, оныкларың, кодагыйларың. Хөрмәтле туган көн иясе Язиля ханым, әлеге ихлас теләкләргә без Теләче телевидениесе хезмәткәрләре дә кушылабыз. Гомер бәйрәмегез 60 яшьлек юбилейгыз котлы мөбарәк булсын. Котлы булсын әни туган көнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа, узак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәнҗемеші әни үскән шақта, түрлі шақларыбыз буладыр. Яхшылыкларыңны безгә бирдең, синнән генә үрнәк алганбыз. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Яшәле әни безнең өчен, бу бит әле гомер уртасы. Якыннарың, балаларың белән, күп гомерләр булсын үтәсе.
Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Син бар әле безгә таяныш. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Теләче телевидениесының әлеге эфир чыгарылышы да ахырына якынлашты. Мин сезгә матур кичләр теләп калам. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау торыйк.